Hayırlı kеш efirde yanılıqlar studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Müslim tecrübe meydanşığı Avgust Agro kompaniyası rayonda 40 күні өткерді. Unuturға хақыбыз yok. Müslimde xatir hem қойғы күнін belgilep öttüler. Yol hem hizmetini beylep, лицейда bir yolu 2 лагерь işleydi. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Кичә Август Müslim агрофирмасы басуында 40 көне үтте. Шараны Август Агро компаниясы үткәрде. Компания үсемлекчелек өлкәсендә уңышлары белән бөлеште, заманча технологиялар турында сөйләде. Әлеге чарада безнең коллегаларыбыз да катнашты. Быелга 40 көннең темасы бик киң эшчәнлекне үз эченә ала. Икенчелектә пар кулланмыйча һәм җирне сукаламыйча нәтиҗәлелеккә ирешү. Семинарда Татарстан Республикасы районнарыннан гына түгел, Башкортстан, Казакъстан республикаларынан Оренбург, Удмуртия һәм башка өлкәләрдән килгән 400-гә якын авыл хуҗалыгы белгечләре һәм җитәкчеләре дә катнашты. 40 көне Август Müslim агрофирмасының Октябрь авылы янындагы тәҗрибә җитештерү кырында узды. Сегодня у нас цель мероприятия показать наши делянки, как мы работаем, какие препараты применяем, по какой технологии работаем. Это наутил, рассказать суть ее и что наутил это наше будущее. На этом совещании мы вот в таком составе впервые. Нас здесь еще интересует очень сильно научная составляющая, потому что наше основное производство – это возделывание своих сортов российской селекции зерновых, зернобобовых культур. И нам очень важна совместная работа по внедрению данных сортов на всей территории Российской Федерации. Шараның тантаналы ачылышында авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрының урынбасарлары Дмитрий Яшин һәм Рафаэль Фаттахов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Таһир Хадиев, Август фирмасы җәмгыятенең маркетинг һәм сатулар буенча директоры Дмитрий Плешкиннар да катнашты. Müslim соңгы елларда үзенең эшчәнлеге белән камайтырга кирәк инновацион технологияларны кертү буенча иң алдынгы районнарның берсе. Dünyada en kadırlı ayıbırına nasıl deyip sorasalar minna minnetireyim jir. Çünkü bizim nesillerimizde bulgan rizık bu 99%'a bizim basılarımızda yetişe, firmalarda yetişe, bütün neslini başkaları jirinin işenliğe gelir. Şimdi 18. yıldan beri nautil texnologiyası boyunca bir de sürülmüşe, manda türlü kulturlar şiratlaştırıp üstürüle. Hem indi manda biz göre alabız Avgust'un texnologiyaları nişek aşlama kirtile, nişek защита ütkərilə, nindi sortlar bizning niyə qulayıraq ikən. Yıl sayın ütkərilə turğan şora, hem bik köp manda indi özün üçün alırda bik köp bilim var. Август Агро компаниясы ил күләмендә үсемлекчелек тармагында иң алдынгы заманча технологияларны кулланмышлаучы компания. Ул шулай ук яңа алымнарны да тормышка ашыра. Компания нацелена на развитие, и то, что делается в растениеводстве сегодня, да, работа с почвой по наутилу, она сегодня создает некий новый тренд, наверное, да, то есть как бы для наших сельхозтоваропроизводителей. Бүген Август Агро компаниясы ил күләмендә үсемлекчелек тармагында иң алдынгы заманча технологияларны кулланып эшләүче, яңа алымнарны тормышка ашыручы компанияларның берсе. Август Агро компаниясының 40 көнендә катнашучылар үсемлекчелек юнәлешендәге алдынгы алымнар, үсемлекләрне тәрбияләү, кырткыш бөҗәкләргә каршы көрәшүдә кулланылучы яңа препаратлар турындагы чыгышлар тыңладылар. Авыл хуҗалыгы һәм үсемлекчелек тармагында яңалыкка омтылучылар өчен зур бер дәрес һәм мәйдан булды. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртинов, Müslim телевидениесе. 22 июнь тарих битләрендә иң фаҗигале даталарның берсе бу көнне фашистлар Германиясы илебезгә басып керә. 22 июнь хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге дата уңаеннан Müslimдә узган чаралардан Гөлназ Җәлилова репортажы. Хәтер һәм кайгы көне уңаеннан үткәрелгән митингта җитәкчеләр, оешма предприятие хезмәткәрләре, укучылар катнашты. Әмма кайда гына булсак та, без тарихны беләбез һәм үткәннәрне онытмабыз. Чарада катнашучылар Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Соңыннан яу кырында ятып калганнар истәлегенә чәчәкләр салдылар. Кичен мөслимлеләр кабаттан мемориаль комплекска җыелды. Россия күләм чарага кушылып, биредә хәтер шәме акциясе үткәрелде. Biz Leysen Ballar Bakşası kollektivi Xətir Şəmi aksiyasına birgələyib çıxdıq. Bu günü hər birimizdə istəyə qaldırığa deyir. Biz bunday şaralarda biktilək həm aktiv qatnaşabız.
Район башлыгы акцияда катнашкан һәркемгә рәхмәтен җиткерде. Иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов Бөек Ватан сугышы еллары китергән афәтне хәтердә саклауның бүгенге көн өчен мөһим булуын ассызыклады. Biz ilimizni, halkımızı yaratırga, halkımızın tradisiyaların matur ettirip alga devam ederge, balalar kiçkineden şunu anlap, ailelerde bu terbiye alıp, ilimizin nıklı diregi bulup yaşarga biz burçlu. Сугыш китергән кайгы, хәсрәт һәр гаиләдә үз изен калдырды. Исемнәре уелып язылган стеладан һәркем үз нәселен таба ала. Йолдыз Асадуллинаның бабасы Фәрвәреттин Баһауов 1942 елның көзендә Ржев буенда барган сугышта һәлак булган. Гаиләбез белән хәтер шәме акциясына кушылырга килдек. Безнең бабаебыз да сугышта һәлак булган. Без аны искә алабыз. 9 майда 22 июньдә аның исеме булган җиргә без чәчәкләр салабыз. Чара ахырында шәмнәр кабызып, алар ярдәмендә хәтерлибез сүзе язылды. Акция авыл җирлекләрендә дә оештырылды. Мондый чаралар илнең иминлеген, тыныч тормышның кадерен белергә өйрәтә, уяу булырга чакыра. Гөлнар Җәлиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. 18 яшьтән 65 яшькә кадәрге ир-атлар контракт төзеп хезмәт итә ала. Хәрби хезмәт булу исәпкә алынмый. Документлар туплау, медицина комиссиясын үтү буенча егетләргә ярдәм күрсәтелә. Шул хакта алдагы сюжетта. Районда контракт нигезендә хәрби хезмәткә китүчеләр арта бара. Бүгенге көндә район буенча 300-гә якын егет контракт төзеде. Контракт төзүчеләр арасында Русшуга, Мәлләттамак, Яңавысы, Олышакмак, Мәтрәй, Әмәкәй, Михайловка авыл җирлекләреннән шактый кеше бар. Егетләр еңелек медицина тикшерү узалар. Моның өчен аларга үзәк поликлиникада бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Мы проводим адресную работу с будущими участниками специальной военной операции, то есть непосредственно тут индивидуальный подход. Стараемся провести весь объем медицинских обследований и консультаций смежных специалистов и врачей общей практики, и узких специалистов в рамках одного дня. И, конечно же, так скажем, это проходит максимально короткие сроки. Районыбызда туып үсеп читтә яшәүчеләр арасында да Мөслимгә кайтып махсус хәрби операциягә бару өчен контракт төзүчеләр күп. Хәрби хезмәткә китәргә теләк белдергән һәр егеткә кирәкле ярдәм күрсәтелә. Хәрби комиссариат, үзәк поликлиника, хастаханәдә егетләр һәр вакыт беренче булып кабул ителәләр. Шулай ук район җитәкчелеге тарафыннан да аларга кирәкле мөмкинлекләр тудырыла. Махсус хәрби операциядә хезмәт итүче райондашларыбыз, контракт төзеп хезмәт итүче якташларыбызның да теләге бер: илебез тыныч, күкләребез аяз булсын. Фәридә Гаентдинова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операцияда катнашучылар өчен Казанда берничә хәрби госпиталь эшли. Катлаулы операцияларны нигездә Республика клиник хастаханәсендә ясыйлар. Бүгенге сюжет регионара клиника диагностика үзәгендә узган операция турында. Табиблар уникаль чиракның шаһиты була. Добрый день. Здравствуйте. Как слышите? Потихонечку восстанавливаюсь. Хәрбигә балаклавасын салырга яраса, без аның бәхетле елмаюын күрер идек. 2 ай элек табиблар аның йөрәгеннән егетне теләсә кайсы мизгелдә үтерергә мөмкин булган кыйпыл чыгала. То есть осколок вошел вот сюда, в плечо, а оказался в сердце, при этом не повредив вообще ни дыхательные пути, ничего остального. То есть не обнаружили даже каких-либо спаечных тканей. Но сказали, что вот есть те, кто в рубашке родились, это, говорит, в бронике. Почему пациент не истек крови, для нас остается загадкой, но если чисто предположить гипотетически, траектория осколка была такова, что уже шел на излете, и когда он летит с большой скоростью, разогревается, и, видимо, по принципу сварки в сердечной мышце произошло там разогрев, закипело, и поэтому он не умер от кровотечения в момент самого ранения. А ранен он был в марте, во время боевых действий на Украине. Крашер башта яралануын аңламый һәм башка хәрбигә ярдәм итә. Берничә минуттан соң гына ул үзенең дә яралануын сизә. Но ранен не считается. Ну балаклав ты зачем? Договаривались мы, кто первый ранен, тот. И вот Крашер, короче, получил все-таки ранение. А я не первый, ты не отключайся, понял? Әлеге эксклюзив кадрларны Крашерның хезмәттәшләре төшергән. Хәрбиләр шаярта. Алар әле могҗиза шаһиты булулары турында аңламый. Видимо, нас пеленганули по радиосигналу, вот перехватили наш сигнал и прямой наводкой по нам шлепнули, получается, кассетным боеприпасом. Вот ранило у нас 2 людей из группы, меня и товарища. Поначалу показалось, что оторвало руку, потому что вся одежда была уже насквозь мокрая и прям очень теплая. Ну вот я начал искать, то есть откуда вообще этот источник, и понял, что у меня из плеча прям фонтанчиком бьет кровь. Ну, вот, то есть я сказал, пацаны, это уже 300.
Аннан Крашер сәгать ярым үз аякларында медиклар янына бара. 4 госпитальдә була һәм 5-нчесендә туган җире Казанда гына табиблар үлемгә китерүче тимер кыйпылчыгын ачыклый. Сердце пациента и показан осколок стенки правого желудочка, вот в более привычном виде. Тут сердце, это правый желудочек. Народное тело, оно яркое, светится, потому что это металл. Стенки правого желудочка, здесь вот лучше видно. Вот оно. То есть вот левая половина сердца, вот граница левая половина сердца, это правая половина сердца, правый желудочек, и народное тело находится глубоко в стенке. Мы являемся пятым этапом, мы являемся специализированной тыловой базой фронта. Наша задача – долечивание и возврат в строй. И поэтому у нас есть время, не торопясь, спокойно дообследовать пациента, и у нас есть алгоритм. Как только поступает раненый к нам в госпиталь, с ног до головы мы его прокатываем через компьютерную томографию. И у каждого практически второго-третьего находим случайные какие-то находки в виде осколков, как у этого мы нашли осколок в сердце. Консилиумнан соң табиблар Крашерга регионара клиника диагностик үзәгендә МКДЦда операция ясарга була. Биредә хәтта йөрәкне дә күчереп утырталар. Ә хәрбидә тимер кыйпылчыгын эзләүләре тәүге тапкыр була. Гомумән тәүге сүзе әле уникаль очракта бер генә тапкыр кулланылмый. Иң элек кардиохирурглар эшкә керешә. 3 сәгать барган операциядә барлыгы 4 хирург һәм 2 анестезиолог катнаша. Мы до конца не были уверены до момента начала операции, да, где будет непосредственно локализация. Потому что сердце постоянно сокращается, и осколок сокращается вместе с сердцем. Он мог находиться в полости перикарда, мог находиться в стенке перикарда, мог находиться в проекции правой плевральной полости ближе к сердцу. Поэтому непосредственно окончательное решение и непосредственно визуально мы увидели, что он находится в стенке уже когда мы открыли полностью перикард, нашли его при помощи магнита. Обычный магнит, купленный на рынке, и, соответственно, мы к сердечной мышце его прислонили, и он прям подтянул. Они впервые поработали с магнитом. Для нас это уже стала рутина. Мы уже год работаем с этим магнитом, голь на выдумке хитра, да. А вот они впервые увидели и удивились, насколько гениально все простое. Или все простое гениально. Это непосредственно металлический осколок, который был удален из толщи стенки правого желудочка. Вы видите острые края осколка. То есть, если бы операция не была проведена вовремя, был бы риск, соответственно, разрыва стенки правого желудочка, развития массивного кровотечения и гибели пациента. 14 сәгатьтән соң Крашер реанимациядән чыгарыла һәм йөри башлый. Соңрак китаплар укыгач, интернеттан карагач, табиблар медицинада мондый очракның беренче тапкыр булуын ачыклый. Ты это все восстановишь, поэтому у тебя очень сильный ангел-хранитель. Я думаю, что ты родился не в одной, даже не в двух, а в 3 рубашках. Спасибо вам, что такую работу делаете. Больше людей нам спасать. Здоровье – это наша профессия. Родину защищать. Ни за что не платил. Вот, абсолютно на полном обеспечении своей любимой родины. Ну, вот настолько хорошее медицинское вообще обеспечение, что не нужно действительно абсолютно ничего, кроме как просто дружеского общения, то есть периодически так. Все вообще, всего в достатке. Хәзер Крашер хәрби табиблар комиссиясын үтәргә тиеш. Хәрбинең хезмәтен алга таба дәвам итә алмавын комиссия хәл итә. Со слов врачей уже понял для себя, что я не прям особо не боец, потому что восстанавливаться придется. Но, как я уже и говорил ранее, других задач подразделений в принципе предостаточно. То есть кто чем может заниматься, какую пользу нести. Бу егетнең янәдән шунда китәчәген күрсәтә. Элекке экономист менә шулай герой булган. 3 медале дә бар. Батырлык өчен, Бахмутны алган өчен һәм Бахмут ит тарткычы өчен. Рауль Маминов, Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесы. Узган якшәмбедә православие динендәгеләр изге Троицаны билгеләп үтте. Бәйрәм Русшуган авылында узды. Көн яңгырлы булуга карамастан, Троица бик күп кунаклар җыйды. Бәйрәмдә руслар гына түгел, җирлегебездә яшәүче башка милләт вәкилләре дә күңел ачты. Теманы Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Халыкта бу вакытны яшел атна дип йөртәләр. Русшуган авылында узган Троица бәйрәме дә шушы сынамышларга нигезләнеп үткәрелде. Русшуганлылар һәм бәйрәм кунаклары шат һәм күтәренке күңел белән бәйрәм узачак мәйданга җыелды. У нас, конечно же, в такие замечательные праздники всегда хорошее настроение. Этот праздник мы уже, слава богу, отмечаем с того года, как я поступила в эту работу, уже 7-й год с 18-го года. Всем
Желаю здоровья, счастья, любви, долгих лет жизни, самое главное мирного неба над головой. Бәйрәм шарасы Черемушки ансамбле һәм балаларның театральләштерелгән тамашасы белән башланып китте. Бәйрәмгә кунакка хәтта патша үзе дә килде. Очень приятно. Царь. Татар халкының милли бәйрәме Сабан туйга тиңләштерелеп үткәрелгән әлеге бәйрәм үзенә бик күп кунакларны җыйды. Шараның тантаналы ачылышында район җитәкчелеге дә катнашты. От всего сердца, от себя лично, от руководства Мусульманского района поздравляю с этим святым праздником. Пусть действительно у нас воцарится мир и будет на нашей земле мир и покой. Район башлыгы һәм Альбина Басорина гаилә елында үзләренең гаилә юбилейларын билгеләп үтүче бер төркем русшуганлыларга истәлек бүләкләре тапшырдылар. Бәйрәм шарасы Русшуган авылы мәдәният йортында эшләп килүче Черемушки вокаль ансамбленең җыр биюләре, төрле кызыклы уеннар һәм бәйгеләр белән үрелеп барды. Яше карты әлеге уеннарда актив катнашып, бер-берсе белән аралашып бәйрәм итте. Мы этот праздник никогда не пропускаем. Мы всегда здесь. Как только приехали из Казани 15 лет тому назад, так мы всегда здесь. Всегда мы поздравляем, и нас поздравляют. И мы довольны этим, очень довольны даже таким праздником. В селе очень хорошо, спокойно, тем более на пенсии, как нехорошо. Вот уже сейчас 50 лет живем вместе. Все прекрасно, все хорошо. Каждый год я приезжаю сюда, наслаждаюсь представлениями от наших самодеятелей искусства. И каждый раз мне нравится приезжать сюда, разные конкурсы, представления. Каждый раз это все новое, и приятно на это смотреть, как развивается и показывает себя наше село. Изге Троица яшеллек бәйрәме Русшуган авылында шулай матур узды. Бердәмлек һәм дуслык булган җирдә генә җыры да, хезмәте дә матур була. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә белем бирү йортларында чыгарылыш кичәләре уза, гомернең әлеге мизгелләре хәтергә мәңгегә уелып кала. Аны һәр уку йорты истә калырлык итеп уздырырга тырыша. Мөслим политехник техникумында да махсус урта белем турында таныклык тапшыру тантанасы узды. Мөслим политехник техникумын быел 56 студент тамамлый. Кызлар һәм егетләр эретеп ябыштыручы, тракторчы, машинист, пешекче белгечлеге буенча һөнәр үзләштерде. Аларны бәйрәмнәре белән котларга җитәкчеләр, әтиянеләр дә килде. Үзегез теләгән үрләргә менегез, үзегезнең теләкләрегез чынга ашсын, бөтен әйбердә сезнең кулдан килә. Шуңа күрә сезгә сәламәтлек, озын гомер, бәхет һәм олы үрләргә менеп җитәргә язсын. Техникум студентлары бүгенге көн өчен бик кирәкле һөнәрләр алып чыга. Эшче профессияләргә һөнәр базарында ихтыяҗ зур. Белемле, тырыш белгечләрне Агромастер компаниясендә дә көтәләр. Бүгенге көндә инде безнең шушы бинадан чыккан студентларыбыз эшли Агромастер компаниясендә. Ундан артык студентыбыз һәр елны практика үтәдибез инде. Без аларның эшләвеннән бик канәгать. Соңгы 2-3 елда бик яхшы специалистларны әзерлиләр, тырыш егетләр. Һәм киләчәктә дә без аларны көтеп калабыз. Техникумны тәмамлаган егет-кызларның бүгеннән һәрберсенең үз хезмәт юлы башлана. Кемнәрдер югары уку йортларында белем алуын дәвам итәр. Мәскәү уку йортыннан килгән вәкил дә аларны алга таба белем алырга чакырды. Техникумның тамамлаучыларны тупларга килдем һәм аларга тәкъдим белән аларның кулында уже урта профессионал белем дипломы, ул мөмкинлек бирә барлык юнәлеш буенча да югары белем алырга. Алар өчен кыскартылган программа булачакмы? Алар өчен быел кыскартылган программа, киләсе елдан ул бетергә мөмкин. Чәчәкләр бәйләме, елмаюлы да, сагышлы да йөзләр, ихластан әйтелгән рәхмәт сүзләренә бай бәйрәм бу. Әти-әниләрнең, студентларның әйтер сүзләре күп. Мен инде үземнең улым исламны диплом алу көне белән котларга дип бәйрәмгә килдем. Бу техникумда улымның укуына мен бик сөенәм, чөнки монда җылы караш, балаларга игътибар зур. Белем бирергә укытучылар атлыгып торалар һәм биргән белемнәре дә төпле һәм үгет нәсихәтләре дә бик яхшы. Муслим политехник техникумда уже 4 ел укыйм. Технолог общественное питание была Малаверса. Да. Тех
техникум очень хороший. Мында келгендерге я очень советую мында кірге, потому что мында оқытушылар как друзья. Олар бір қашан да сен қиып қарамайлар, наоборот, советы дают. Шуңа очень советую просто сюда приходить. Это самый лучший техникум. Укытучылар, әти-әниләр һәр даим ярдәм күрсәтеп торган районыбыз җитәкчеләренә, студентлар практик узган оешма предприятие җитәкчеләренә олы рәхмәтләрен җиткерде. Бәйрәмне район мәдәният йорты хезмәткәрләренең дәртле җырлары бизәде. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 17 июньнән Муслим лицейында мәктәп яны лагере агымдагы атнада хезмәт һәм ял лагере эшли башлады. Мәктәп бинасында дәүләт имтиханнары оештырылу сәбәпле укучыларның лагерь тормышы шулай соңрак башлана. Балалар ничек ял итә? Шул хакта Гөлназ Җәлилова репортажында. Муслим лицейының дуслык мәктәп яны лагерында 80 бала ял итә. 5 вожатый балалар ялының һәр көнен бәйрәмгә әверелдерергә тырыша. Лагерда ял итүчеләр белән үзәк китапханә, музей, мәктәптән эшләр үзәге хезмәткәрләре дә кызыклы шөгыльләр үткәрә. Мы пришли с отрядом в центральную библиотеку Муслимского района, чтобы научиться делать коллаж из рваных старых журналов. Понравилось тебе? Мне очень понравилось, потому что создается такое ощущение, что эта картина нарисована, и она очень много оттенков. Сегодня мы пришли в библиотеку, чтобы сделать из старых журналов картину. Я сделала вот такой цветочек. Это было очень интересно. Мне очень понравилось. Офок мәктәптән эшләр үзәгендә заманча өстәмә белем бирү өчен күп төрле җайланмалар кулланыла. Лагерьгә йөрүче балалар өчен үзәк белгечләре әледән-әле төрле шөгыльләр, осталык дәресләре оештыра. Мин лицейның лагереннән бүген беренче тапкыр Офокка килдем. Роботлар белән җыртып карарга. Кызыкмысың роботларны йөртүгә? Җайлымы, авырмы? Җайлырак та, авыррак та була. Сабаярдан ныгышый. Мин кружокка дусларым белән йөрим. Монда кызык, уйнаталар, төрле әйберләр ясыйбыз. Безгә монда нык ошый. 24 июньнән мәктәптә ял һәм хезмәт лагере эшли башлады. 6-7 сыйныфны тәмамлаган 40 бала 3 атна дәвамында файдалы хезмәт белән шөгыльләнә. Хезмәтне ял белән чиратлаштыралар. Монда безнең 40лап бала җәлеп ителгән. Менә бүгенге көндә 6-нчы А һәм 6-нчы Б класслары эшли. Без инде 2 вожатый мәктәп Мында чисталыгы һәм мәктәп территориясенең һәм нәшә банык урамының чисталыгы урамнарындагы чисталыкны кайгыртабыз. Балаларның җәйге ялы мәктәп яны лагерында 7 июльгә кадәр оештырыла. Ял һәм хезмәт лагере үз эшен 11 июльгә кадәр дәвам итәчәк. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Районда йөздәгән кибет исәпләнә. Кибетләрнең күп булуы халык өчен отышлы, сайлап алу мөмкинлеге зур. Сәламәт көндәшлек өчен дә файдалы. Кибетләр районның салым базасын тулыландыруга да үз өлешен кертә. Узган атнада районда тагын бер кибет ачылды. Шул хакта тулырак алдагы сюжетта. Мөслимдә Победа сәүдә шелтәренең беренче кибете ачылды. Кибеттә азык-төлек, көнкүреш кирәк-яраклары, хуҗалык товарлары сатыла. Балалар өчен уенчыклар да бар. Барысы да бер кибеттә. Иң мөһиме, барысы да иң түбән бәядән тәкъдим ителә. Магазиныбыз иртәнге 8-дән кичке 8-гә хәтлек эшли торган була. Бәяләр 300. Товарларыбыз кирәкле тикшерүләрне үткән. Химия продукциялары, ашамлык эчемлекләр сатып алырга була. Товарлар безгә 2 көнгә бер кайтып тора торган булачак. Ашамлыклар инде эпиләр көн сайын килә торган булачак. Кибеттә популяр брендларның товарлары белән бер рәттән региональ җитештерүчеләрнең продукциясе да бар. Победа җирле җитештерүчеләргә дә ярдәм итә. Бәяләрдә гадел һәм аңлаешлы. Реклама манипуляциялары һәм катлаулы акциялар юк. Кибет товар китерүчеләр белән турыдан-туры эшли. Бу да бәяләрнең түбән булуына тәэсир итә. Пока бәяләрен карамадым, кәрзинне тутырдым. Сандыкчан күп, шуның өчен кәрзинне тутырдым. Әйбәт. Магазин әйбәт, сездә мондый магазин ачылганга сиңа мин саткан. Шуңа мин дә безе каптырмыйм. Кайба димәйм инде. Булай әйтеп була. Безгә магазин ашай, булай нормально. Әйбәт ясалган. У оптовый магазиннар булса безгә халыкка тем более әйбәт. Цены недорогие, дешевые. Вот, приобрел бассейн,
всего лишь 6 тысяч стоит. Ну, в остальном скажу, что в магазине все аккуратно выложено, цены везде есть, все в порядке, считаю. Бізге бұл магазинді ұшады. Біз мұнда балаларға скейтборд даже топтық. 389-ға сумға мұндай ценалар редко где встретишь. Бізге ұшады бұл магазин. Продуктылар бүтін әбірді прям бір магазинда можно все купить. Әйе, товарларны берәмләп тә, күпләп тә алырга мөмкин. Кемгә ничек ошый? Сыйфат даими контрольдә дип Победа кибетләр шелтәре җитәкчелеге һәм берничә тапкыр тикшерелә. Ассортиментта даими яңартыла. Булар барысы да сатып алучыларга уңайлы, отышлы булсын өчен эшләнә. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.